Айша, сәлем. Сәлем. Ничек хәлләр? Әлбәт. Кәефләрең? Әйбәт. Исәнме, Кәрим? Исәнсез. Кәефләр ничек? Әйбәт. Сиңа ничә яшь? Миңа 8 яшь. Кагыйдәләрне беләсеңме? Әйе Нәрсә беләм. эшләргә кирәк әле? Кирәк тартмага күңелне тылырга һәм белергә нәрсә анда. Дөрес. Башлыйбызмы? Әйе. Тапшыруда катнашырга әзерме? Әйе. Әйдә, башлыйбыз. Әкрен генә. Алып кара. Я, нәрсә бу? Синең байбырны күргәнең бармы? Әйе, күргәнем бар. Кайда күргәнең бар? Әнием ан белән пешергәндә күргәнем бар. Әһә, әниең куллана. Синең байбырны күргәнең бармы? Әйе. Кая күргәнең бар? Аның белән ни эшлиләр? Идек. Аның белән аш бүлмәсендә Кулланалар, име? кулланалар. Нәрсә икән беләсеңме? Белмим. Белмисеңме? Әниң нәрсә эшли аның белән? Ул аның белән пешергән әйберне ала да, шунда куя да, сулап пешергән. Һәм шундан су төшә, әйбер кала. Исемен хәтерләмисең. Хәтерләмим. Әйтә, чыгып кара. Бу иләк. Иләк. Син аның исемен беләсеңме? Як. Исемен хәтерләмисеңме? Яхшы, әйдә, чыгып кара. Бу иләк. Әкрен генә сак бул. Ага, нәрсә икән әйдәле? Куркма. Әкрен генә. Я, нәрсә бу? Нәрсәгә ошаган? Бу шаган. Опа! Әкрен. Әкрен генә әйдәле. Ул җанлы түгел. Җанлы түгелме? Яхшы. Исемен хәтерлисеңме? Әйе. Ничек атала? Бу атала сантиметр. Сантиметр. Яисә метр дип әйтәбез без аны, әйме бит? Каядыр мин аны сиздем. Сизгәнем бар, Әйе. тотып караганым бар. Нәрсә икән беләсеңме? Әйдә, чыгып кара. Бу метр. Әниең моның белән мөгаен киенер, теккәндә куллана. Әкрен генә. Әкрен генә. Сак бул. Я. Нәрсә бу? Белмим. Шулай. Әйе, тотып кара, курыкма. Тотып кара. Нәрсәгә ошаган? Нәрсә дип уйлыйсың? Белмим. Белмисеңме? Син байбырны күргәнең бармы? Белмисеңме? Синең байбырны күргәнең бармы? Ахырсы әйе. Күргән бар име? Бу боксерлар киетергән. Шундай перчатка. Дөрес, бу перчатка. Ләкин каратаныкы. Җавабын белмисең? Я, чыгып кара. Бу, нәрсә бу? Нәрсә бу? Бу карате өчен бияле, перчаткалар. Тотып кара. Нәрсәгә ошаган? Бу Катымы ул? якота. Аны ашыйлармы икән? Юк. Ашамыйлар. Әкрен генә. Я, нәрсә бу? Бу пассатижга ошаган. Юк, аның сүзе болай түгел. Моны кулланарлар. Төзүчеләр. Төзүчеләр. Синең байбырны күргәнең бармы? Әйе. Кайда күргәнең бар? Мин күргәнем бар әтиемдә. Әтиеңдә бар байбыр, име? Исемен беләсеңме? Юк, белмим. Исемен белмисеңме? Айда, чыгып кара. Бу була карга борыны. Плоскогубцы. Синең моны кулланганың бармы? Күргәнең бармы? Әйе. Кайда күргәнең бар? Әти белән машинада барганда. Күргәнең бар, име? Син әйдә, чыгып кара. Бу плоскогубцы, карга борыны.
әйдә, қорқма. Тешләсәз генә тешлиү, қорқма. Аны да нишлиләр? Аны ашыйлармы? Юк, ашамыйлар. Монда түгел. Улсын да, ләкин аны табарга кирәк. Ой, урмәнләп бик еракка китмәгәндер әле, эзләп кара әле. Әйдә. Яхшы, аны белән нишлиләр? Белмим. Синең җавабың нинди булачак? Меніңше, бұл музыкаль инструмент. Дидер. Инструментның исеме бармы? Мен әлге түгел білмейм бұл инструмент екенін. Белмисеңме? Білмейм. Әйдә чыгып кара әле. Свисток. Дөрес, бу свисток сыбызгы. Җавабын беләсеңме? Yok білмейм. Әйдә чыгып кара әле. Нәрсә бу? Бұл үрдек. Бу свисток сыбызгы.